إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع барша ғалымдарны юқтан бар қылып, бізді өзінің шексіз неғметлерінде, сый-хұрметлерінде яшатушы Раббыбыз Аллах Субханаху ва Хақ Тағалаға барша шүкір ва рахметлерібіз, барша мақтау ва ұлығлауларыбыз болсын. Жерлерге де, көклерге де Аллахның рахметі болып келген, бізге шушы хақ дini бізні үйреткен, бізге ирештірген һәм өзінің бүтін тұрмыш, әдәбі, әхлағы, ғибадаты, иманы білән біздің үшін ең көркем, ең хайырлы өрнек болған сүйікли пейғамбарыбызға көңіл түрлерімізден шыққан дұғаларыбыз Аллах Тағаланың сәлемі һәм салаваты болсын. Азиз қардашларым, һәр қайсығызны тақвалыққа шақырам. Аллах Тағаланың әмірлерін өтәгіз, Аллах Тағаланың харамларынан йырақ тұрғыз. Аллах Тағала Құр'ан-ы Кәримдә әйтә: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз, тиешенчә әмерләрен үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз, ерак булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Аллаһ Тәгалә үзенең шиксез хикмәте һәм кудрәте белән өзінің ақыр илшісі, ақыр пейғамбарын бүтін ғалемге, бүтін милләтләргә, бүтін халықларға жибәрді. Һәм Сәбә сүрәсенең 28-нче аятында әйтте: «Вама арсалнака илля каффатан линнас» диде. Біз сине, ягъни пейғамбарыбыз Мөхәммәдне жибәрдік бүтін кешеләргә диде. Бүтін халықларға диде. Баширан ва надира. Кешеләрне сөендерү өчен. Аллаһының рәхмәте бар. Аллаһының җәннәт бакчалары бар дип сөендерсен өчен. Ва надира. Кешеләрне Аллаһы Тәгаләнең ачуыннан һәм газабыннан, җәһәннәм утыннан кисәтү өчен. Валакинна аксаран наси ла яғламун. Әмма кешеләрнең күбесе шушы хакыйкатьне белмиләр диде. Аллаһының илчесе башка пейгамберләрдән айырмалы буларак ул бүтән халыкларга килде. Һәр пейгамбер, сөйкле пейгамбарыбызга кадәр килгән, ул килде үз халкына. Ул килде үз милләтенә. Шуңа күрә без беләбез, бер заманда, бер көндә әллә ни кадәр пейгамберләр яшәде. Хәтта булды бу авылның үз пейгамбары, бу авылның үз пейгамбары, бу шәһәрнең үз пейгамбары булды һәм һәр пейгамбер күрше авыл өчен түгел, үз мәхәлләсе, үз халкы, үз җирлеге өчен җавап тотты. Шуңа күрә Коръән-ы Кәримдә без күрәбез пейгамберләрнең аралашуларын, күрешүләрен күрәбез. Хәтта булды ниндидер пейгамбернең җавабы ошамаса, кешеләр хәтта икенче пейгамбергә китә иделәр. Ләкин сөйкле пейгамбарыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям килде. Һәм җир өстендә ул килгәндә, әгәр пейгамберләр исән булса, аларның бөтенесенең дә пейгамберләргә туктар иде. Һәм алар һәр берсе килеп, сөйкле пейгамбарыбызга иман китерерләр иде. Шуңа күрә пейгамбарыбыз алейхиссалату вассалам килгәч, бүтән пейгамберлекләр бетте. Бүтән шәригатьләр туктады ва һәр бер халык, һәр бер милләт сөйкле пейгамбарыбызга ияргә тиеш булды. Әгәр дә сөйкле пейгамбарыбызның килүен кемдер көткән булса, чөнки аларның китапларында ул язылган иде. Аларның пейгамберләре кат-кат кабатлап кешеләргә җиткергән иделәр. Шуңа күрә кемдер пейгамбарыбызның килүен ишеткәч тә шатланды, куанды һәм аңа иман китерде. Кемдер булды шундый халыклар, булды шундый милләтләр, алар сөйкле пейгамбарыбызның килүен, аның сыйфатларын үз аталарын белгән кебек белделәр. Ләкин үзләренең тәкәбберлекләрен, үзләренең минминлекләрен, үзләренең кирилекләрен җиңалмыйча,
Алар біле тұрып, хақиқаттан баш тарттылар. Сөйкле пейғамбарыбызны күрсәләр дә, белсәләр дә, аңа күфрлек кылдылар. Шулай иттереп, пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламның дәгъваты тирәли без кешеләрне 3 төркемгә бүлә алабыз. Иң беренче төркем ул мөэминнәр төркеме. Дингә, хакыйкатькә җаны тәне белән иман китереп, шушы үз иманнарына тугры калучы мөэминнәр. Әлхамдулилла, иман аларның эшләренә үтеп кирде. Һәм шушы эшләрендә булган иман аларның төсләренә, кыяфәтләренә, кылган эшләренә, әдәп әхлакларына, бүтән тормышларына чыкты. Һәм алар шушы иманнары белән яшәделәр. Аллаһ Тәгалә аларга вәгъдә иткән бәхет, Аллаһ Тәгалә аларга вәгъдә иткән җәннәтләр, әлхамдулилла, Аллаһ вәгъдәсен бозмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсәди афаман. Зумара сурәсе 22-нче аят. Афаман шарахаллаху садраху лил-ислами ва хува ала нурин мин раббихи. Ничек инде ди? Аллаһ Тәгалә күкрәген ислам өчен ачык итеп, Раббысының нурында булучы мөэмин белән кафир бер дәрәҗәдә булсын ди. Берничек тә алай була алмый. Берничек тә кафир белән мөэмин бер дәрәҗәдә була алмый. Шуңа күрә беренче төркем алар мөэминнәр булдылар. Икенче төркем үзләренә килгән хаклыкны танымадылар. Күңелләре белән дә, тәннәре белән дә сөйкле пәйгамбәребезгә күфрлек кылдылар. Аллаһ Тәгалә Коръәннең бик күп аятларында кафирләрнең сыйфатларын, аларның халәтләрен аңлата һәм нинди аларны көтә газап хәсрәт бу дөньяда, нинди аларны көтә газап хәсрәт кабердә, кыямәттә, җәһәннәмдә, бөтенесен кат-кат аңлатты, хәтта шушы күфрлектән без ярак булсын өчен. Һәм өченче төркем җәмәгать, бүген шулар турында сөйләшербез. Мөэминнәр белән ачыктан ачык күфрлек кылучылар арасында яна бер төркем пайда булды. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям алып килгән дингә алар үзләренең иманнарын күрсәттеләр, үзләрен мөселман диделәр, әмма эшләрендә кафир булып калдылар. Ул үзенең кыяфәтендә иманын күрсәтте, мөселманлыгын күрсәтте, мөселманнар кылган гамәлләрен күрсәтте, ләкин эшеннән кафир булып калды. Телләре белән иман китерделәр, калыплары белән кафирлектә калдылар. Һәм ул төркем үзен ислам динендә танытып, мөселманнар дип атады. Әмма ләкин аларның сөйләгән сүзләре дә, кылган эшләре дә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва салламга һәм аның диненә каршы булды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә, әгәр дә ачып карасагыз, беренче битендә Коръәннең Фатихадан соң килә, шушы Бакараның беренче битендә без күрәбез Аллаһ Тәгалә мөэминнәрне сыйфатлый. Икенче битенә чыккач, Аллаһ Тәгалә кафирләрне сыйфатлый. Аннары соң менә шушы өченче төркемгә күчә, мунафиклар төркеменә күчә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва минан наси ман якулу аманна биллаһи ва бил яумил ахир." Кешеләрнең арасында бар шундыйлар ди. Алар без Аллаһка һәм кыямәткә иман китердек дип әйтәләр ди. "Ва ма хум бимуъминин." Ләкин алар мөэминнәр түгел ди. Без иман китердек дип әйтәләр ди, ләкин алар мөэминнәр түгел ди. "Юхадиун Аллаһ." Алар Аллаһны алдамакчы булалар. "Валлазина аману." Мөэминнәрне алдамакчы булалар. "Ва ма яхдауна илля анфусахум ва ма яш'урун." Ләкин үзләреннән башка алар бүтән бер кемне дә алдый алмыйлар. Хәтта шуны да алар сизмиләр ди. Ягъни кемне алдый мунафиқ? Мин мөселман дип ишендә күфрлек саклап, Аллаһнымы? Юк. Мөэминнәрнеме? Юк. Пәйгамбәребезне алдарга маташтымы ул килеп, мин дип, әмма ишендә күфрлек саклап? Юк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма яхдауна илля анфусахум." Алар үзләреннән башка бер кемне дә алдамыйлар ди. Хәтта шуны да үзләре дә сизмиләр ди. Әгәр дә пәйгамбәргә күфрлек кылучылар үзләренең дингә булган, ул алып килгән юлга булган каршылыкларын, дошманлыкларын ачыктан ачык күрсәтсәләр, булар килеп без дошман димәделәр. Булар әйттеләр: "Без сезнең дуслар" диделәр. "Без сезнең белән, без сезнең өчен" диделәр. Ләкин тыштан дуслыкларын күрсәтсәләр дә, эшләрендә зур нәфрәт,
һәм дошманлык сакладылар. Андыйлар мөселманнар янына бер йөз белән килделәр. Әмма үзләренең кардәшләре янына кайтканда икенче йөз белән кайттылар. Менә шуңа күрә алар кемнәр? Ике йөзлеләр. Ике йөзле бәндәләр дип аталдылар. Мунафиклар булдылар. Ва идә лакуллазина аману калу аманна. Әгәр дә алар мөминнәрне очратсалар, без иман китердек. Без сезнең белән, ягъни без дә мөселманнар дип әйттеләр. Ва идә халау иля шаятинихим. Әмма үзләренең кардәшләре, шайтаннары белән бер ялгызы калсалар, нәрсә диделәр? Калу инна маакум. Без сезнең белән, без алар белән түгел. Без сезнең белән иннама нахну мустахзиун. Юк, без алар белән мөселман булган булып, кыланып, без алардан көләбез ди. Без аларны мыскыл итәбез ди. Без аларны кимсетәбез генә ди. Аллаһ Тәгалә шулай әйтеп, Бакара сүрәсенең 14-нче аятында әйтте. Әйе җәмәгать, икейөзлелек, мунафиклык, үзләрен җир өстендә иң акыллы кешеләр дип уйладылар. Бөтенесен алдамакчы булдылар. Ләкин Аллаһ Тәгалә һәр кемне күреп, һәр кемне белеп, һәм кем нәрсәгә лаек, кто чего достоин. Аллаһ Тәгалә аңа шуны бирә. Шуңа күрә мунафик та тик томалга мунафик булмый. Димәк, аның мунафик булып, Аллаһының газабына һәм хәсрәтенә төшүенә сәбәп бар. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Фи кулубихим марадун. Аларның йөрәкләрендә авыру бар ди. Недуг, болезнь в их сердцах ди. Фазадахумуллаху марада. Һәм Аллаһ аларның мунафиклыкларын арттыра һаман ди. Һаман арттыра ди, һаман күтәрә ди. Ни өчен? Аларны газапка тарту өчен. Газапка тарту өчен. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم. الله تعالى вәгъдә итте мунафик ирләргә, мунафик хатыннарга һәм кафирләргә җәһәннәм утын. Халидина фиха хия хасбухум. Алар анда мәңге калырлар. Һәм ул аларның өлешедер. Это их доля ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Вала'анахумуллаху ва лахум азабун муқим. Ва лахум азабун муқим. Аллаһ Тәгалә аларны ләгънәт кылды. Һәм аларга каты газап булыр ди. Мунафиклык була җәмәгать, зур мунафиклык. Аллаһ сакласын, кеше әгәр дә үзенең Аллаһка, фәрештәләренә, Аллаһының китапларына, илчеләренә, ахирәткә һәм тәкъдиргә булган иманын күрсәтеп, әмма эчендә шушыларның киресен яшерсә, Аллаһыга күфрлек кылса, аның китапларына, аның илчеләренә, аның шәригатенә, аның диненә, кыямәт көненә күфрлек кылса, Аллаһ сакласын, бу мунафиклыктыр. Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам вакытында шушындый мунафиклар булды. Һәм ул мунафикларның әлбәттә тормышлары дәвам итә. Коръән аларга булачак хурлыклар турында хәбәр бирде. Һәм мунафикларның әлбәттә урыннары фиддәркил асфали минан-нар. Аллаһ Тәгалә әйтте, җәһәннәмнең иң астында булырлар диде. Ләкин җәмәгать, бу мунафиклык белән бергә әле икенче бер мунафиклык бар. Кеше үзен исламда дип таный. Кеше үзен мөселманлык белән игълан итеп йөри. Әмма ләкин хәтта ул исламга бәлки имтиладыр, ләкин еш кына аның эчендә мунафикларның сыйфатлары ята. Ул мунафиклар кыла торган эшләр кыла. Ә бит мөмин мөселманның сыйфатлары мөселманча булырга тиеш. Һәм адәм баласы менә шушы мунафиклык сыйфатларыннан арынмыйча, ул мунафиклыкның бу агуыннан, урысча әйткәндә, заразасыннан кутыла алмый берничектә. Кутыла алмый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның ике генә хадисен китерәсем килә. Хәтта моны бу мунафиклыкны кеше мунафиклык монда гамәли, практик мунафиклык дип әйтәләр. Абдулла ибн Амр тапшыра. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам әйткән, әгәр бер кешедә 4 сыйфат җыелса ди, ул чын мунафик була ди. Ул чын мунафик була ди. Әгәр дә 4 сыйфат. Әгәр дә шушы сыйфатларның берсе генә калса да ди, кеше шушы сыйфат калганда мунафиклыктан кутыла алмас ди. Ягъни, әгәр дә бер генә сыйфат кала икән аның тормышында, димәк, бу әле кутылмаган нәрсәдән? Мунафиклыктан әле кутылмаган. Беренчесе, сүз сөйләсә алдар ди. Мунафик ул алды, чөнки аның иң беренче сыйфаты ялганчы. Ул әйтә, мин мөселман ди.
Мен сезнең белән ди, әмма үзе безнең белән түгел, ул ягъни мөселман түгел. Шуңа күрә беренчесе сүз сөйләсә алдый ди. Вагъда кылса, вагъдасында тормый ди. Теңгә дә вагъда биргән, моңа да вагъда биргән, моңа да обещал, теңгә дә обещал, всем на обещал, ләкин бозып йөри вагъдасын, вагъдасында тормый. Килешү төзүсә, килешүен боза ди. Аңа бер нәрсә дә тормый, килешүен бозу. Һәм нәрсә диде? Дошманлашса, сүз көрәштерсә, бәхәсләшсә, шиктән азады. Ягъни шикләрне күрми, шиктән азады. Икенче хадис Абу Хурайрадан килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, мунафикның сифаты эш ди. Сүз сөйләсә алдый. Вагъда кылса, вагъдасын үтәми, әманәт алса, әманәткә хыянат итә ди. Шулай итеп, Аллаһ субханаху ва тәгалә үзенең илчесе аша безгә мунафиклыкның һәм мунафикларның сифатларын җиткерде. Ни өчен, җәмәгать? Син мунафик дип бармак белән төртер өчен түгел. Аллаһ Тәгалә безгә кафирләрнең сифатларын аңлата, без урамга чыгып тегене дә, моны да кафир дип җирсен өчен түгел. Ул шул кадәр җиңел ул, шул кадәр рәхәт ул. Бер кардаш әйтә, минем әни кафир инде ди. Мәтәм нигә алай дип әйтәсең ди? Дим. Чөнки ул ди, менә шулай ди, ул ди шулай ди. Мәтәм ул Аллаһны таныйдыр бит, субханалла. Ул Аллаһ Тәгаләгә хәтта намаз укымаса да, ул үзен гаибен таныйдыр бит. Бәлки син аңа җиткермәгәнсеңдер. Бәлки син аңа ирештермәгәнсеңдер. Бәлки җиткереп тә дөрес рәвештә җиткерелмәсә, ул бары җиткерелмәгән була. Шуңа күрә җәмәгать кешегә әмер биреп, кешегә хөкем чыгару җиңел. Шуңа күрә Алла сакласын, бу нәрсә белән зур галимнәр шөгыльләнә. Хәтта без ниндидер кафирләрнең сифатларын белсәк тә, без аларны өйрәнәбез, кемгәдер син кафир икән дип әйтер өчен түгел. Урамга чыгып теңгә моңа бармак төртер өчен түгел. Иң беренче без үзебезгә сакланыр өчен. Без үзебезне саклыйк. Һәм мунафикларның сифатлары дагын бер кеше алдаган икән, син мунафик. Бер кеше әманәтне бозган икән, син мунафик дип бармак төртер өчен түгел. Үзебезгә сакланыр өчен. Әгәр дә кардәшләребездә бар икән бу сифат, аларга насихат кылыр өчен. Син мунафик дип түгел, кардәшем. Бу бит мунафиклык сифаты. Мөселманга бу килешми. Ислам бу нәрсәгә каршы булды дип шулай итеп насихат бирү өчен. Ике хадистә мунафикларның берничә сифатын искә алдык, шуларга тукталып китик. Иң беренчесе һәм кайсы гына хадис килмәсен, нинди генә риваят килмәсен, иң беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сифатны әйтә. Сүз сөйләсә алдый ди. Ялган, алдашу. Ул динебезнең киресе. Ул хакыйкатьнең киресе. Шуңа күрә әгәр дә бер кеше икенче берәүгә ялган сүз сөйләп, тегесе аңа ышанса, шушы сүзнең иясе ялганчы була. Шушы сүзнең хуҗасы ялганчы дип атала. Ялган шәригатыбызда харам эш булып тора. Алай гына да түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорагач, мөселман кешесе куркак булырмы дип, була, кай вакыт куркак та була диде. Мөселман кешесе саран булырга мөмкинме? Була, саран да булырга мөмкин. Скупой да булырга мөмкин. Ләкин мөселман кешесе ялганчы булырга мөмкинме дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Юк диде. Мөселман кешесе ялганчы була алмый диде. Шуңа күрә хәтта мунафикларны сифатлаганда да Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям иң беренче шушы сифатны әйтте. Һәм менә монда Хасанул Басри хәзрәтләренең имам табигиннарның имамы бик урынлыдыр. Хасанул Басри рахимахуллаһ әйткән, кешенең эше белән тышының ди, сүзе белән кылган эшенең ди, кируы белән чыгуының туры килмәве ди, тәңгәл килмәве мунафиклык дип атала ди. Ягъни эше белән тышын туры китереп карарга кирәк. Туры килми икән бу мунафиклык. Кешенең сүзе белән гамәле туры килми икән бу мунафиклык. Кешенең чыгуы белән кируы туры килми икән бу мунафиклык дип атала диде. Һәм нәрсә диде? Әгәр берәү үзенең дәвамлы рәвештә ялганлавы белән танылса ди, ягъни ул гел алды, ул кешедә мунафиклык шире утыру куркынычлыгы бар ди. Аллаһ исә хәерлерәк белүчедер ди. Шуңа күрә иң беренче җәмәгать ялган. Алла сакласын. Хәтта шаярып без алдашырга тиеш түгелбез. Мөселман кешесе ул хак сүзне сөйләргә тиеш. Икенчесе вагъда кылса, вагъдасын үтәми ди.
Вағдада тормауны галимнәребез икегә бүлделәр. Беренчесе, кеше нәрсәнедер вағда кыла, вағда итә, әмма алдан ук ниятендә вағдасын үтәмәү тора. Еш шулай була. Кешеләрнең еш шулай була. Кемдер аңа килеп нәрсәдер сорый да, ул әйтә: "Мин сиңа шушы әйберне иртәгә бирәм" ди. Ягъни, мәсәлән, әҗәте бар. Гадәттә без яратабыз бит инде. Әҗәткә җыярга безнең бит матур яшисе килә, матур машиналарда йөрисе килә. Безнең киеребезгә штаныбыз юк, безнең матур каеш тагасыбыз килә. Безнең күлмәгебез юк, күлмәккә акча юк, без галстук тагып йөрисебез килә. Шулай бит инде бездә ул бәла ул. Һәм еш кына без әҗәткә керәбез. Аннан соң әҗәтне, ләкин әҗәткә алганда без ничек аны кайтарасын белмибез. Аның әманәт икәнен, вагъда икәнен белмибез. Шуннан соң нәрсә? Алдашулар китә. Бер мөселман икенче мөселманны күрә дә, брат, когда долг вернешь? Вот завтра вернем. Аның ниятендә юк иртәгә. Аңа вакытны сузарга кирәк. Шуңа күрә иң беренче, иң зур вагъданы бозу, вагъданы бозу, ул нәрсә? Син вагъда бирәсең, инде алдан ук син беләсең вагъдаңны боза. Син ниятендә дә юк. Шуңа күрә бусы иң куркынычы. Икенчесе, әлбәттә, кеше вагъдасын бирә, ләкин вагъдасын үтәргә сәбәп кылмый һәм үти алмый. Тиешле сәбәпләрен алмый, тиешлесен эшләмей һәм сәбәбен кылмау сәбәпле нәрсә эшли? Вагъдасын боза. Бусы икенче. Ләкин беренчесе куркынычрак дип әйттеләр. Аллаһы Тәгаләгә тугры мөселман әлбәттә мондый сыйфаттан сакланырга тиеш. Һәм Абдулла ибн Масгуд нәрсә дигән? Хәтта сабый балаңа вагъда бирсәң дә бозма диде. Бозма диде. Әгәр дә берегез сабыена үти алмаслык нәрсә, берегез дә үзенең сабый баласына үти алмаслык нәрсәдә вагъда бирмәсен диде. Менә еш кына җәмәгать балаларга обещать итәбез. Балабыз әйтә: "Әти, менә шунда барыйк әле. Все, кызым, улым, иртәгә барабыз. Бәлки миндә дә андый нәрсә бардыр. Алла сакласын. Әмма ләкин шушы сабый балаңа вагъда бирсәң дә, син аны үти алмасаң да, шалтыратып әйт. Гафу үтен, кызым, улым, менә вагъда биргән идем, шулай килеп чыкты. Әмма ләкин Абдулла ибн Масгуд нәрсә диде? Сабыеңа да үти алмаслык нәрсәдә вагъда бирмә диде. Абдулла ибн Амир, икенче сахаба, тапшыра. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безнең өебезгә кунакка килде ди. Мин ул вакытта сабый бала идем ди. Урамга уйнарга чыккач, әнием миңа: "Абдулла, кил әле яныма, мин сиңа бер әйбер бирәм" дип әйтте ди. Бер әйбер бирәм ди. Гадәттә бит инде без балаларны шулай җайлыйбыз, майлыйбыз, әйбер бирәм, тәмле әйбер бирәм дибез. Шул вакыт мин ишеттем ди, Пәйгамбәрбез әниемә сорау бирде ди: "Ә син аңа нәрсә бирергә теләдең?" дип ди. Ул бит инде баласын чакырды: "Мин сиңа әйбер бирәм" дип. "Ә нәрсә бирергә теләдең?" ди. Шуннан соң әнием мин аңа хөрмә җимеше бирергә теләгән идем ди. Финик бирергә теләгән идем ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтте ди: "Әгәр дә җимешеңне бирмәгән булсаң, сиңа ялган гынахасы язылган булыр" дип әйтте ди. Хәтта баланы: "Кил әле, шуны бирәм" дип, әгәр дә бирмәсәң, син нәрсә? Син вагъданы бозган буласың, ялганчы дип язылган булыр иде. Бу сахих хадис Имам Ахмад, Абу Дауд риваятләрендә килә. Өченче сыйфат: сүз көрәштерсә, дошманлашса, шиктән чыга. Кайсы бер вакытта янып бәхәскә кирип киткән кеше үзенең өстенлеген дәлилләргә тырышып, күп кенә ялган булган нәрсәләргә кирип шума. Исбатлый башлый, хакны ялган, ялганны хак итеп күрсәтә. Әлбәттә, бу гамәл дә ялган белән бер сафта тора. Пәйгамбәр Бухари һәм Муслим риваятләрендә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Ялганнан сакланыгыз. Ялган бәхәс вакытында шиктән аздыра, шиктән азу утка илтә" дигән. Кеше бәхәскә кирип китсә, бигрәк тә ир белән хатын арасында казыйга килгәч, хатыны ирен гаепле, ире хатынын гаепле, кай вакыт шул кадәр кеше шиктән аша, хәтта үзе дә сизми ялганга кирип китә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Ялган бәхәстә шиктән аздыра ди, шиктән азу утка илтә ди. Шуңа күрә шиктән чыгу ярамый. Һәм җәмәгать дүртенчесе әманәткә хыянат итә диде. Әманәт. Аны күп сүз белән китерергә була, ләкин аның рус телендә иң бәлки якын сүзе ул надежность дигән сүз. Ул надежность. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ла имана лиман ла аманата ла". Имам Ахмад Байхақи риваятләрендә килә: әманәте булмаганның иманы юк ди. Нет веры у того,
у кого нет надежности. Мусульман, он надежный боларға тиіш. Сен мусульманға шандың екен, ол сен алдарға тиіш түгіл. Ла имана лиман ла аманата лах. Юк дей, иманы дей, кімнің әманаты юк дей. Иман білән әманат бір тамырдан. Вала дина лиман ахдала, лиман ла ахдала. Һәм юк кішінің дini дей, әгәр даның килешуі болмаса дей. Юк кішінің білә килешіп болмай. Ол сеңа бүгін сөйлей, ертеге екіншісін ішлей. Бүгін бір сөйлей, ертеге екіншісін ішлей. Ол бізде көп жамағат, андай нәрсе. Ол бір-бірді сөйлейбіз, бір-бір білә килешәбіз. Қай вақыт екі мұсылман арасында низақ шыға, отырабыз, сөйләшәбіз. Бұл да сен шушыны аласың өстіңе, алам дей. Екінші күннің екіншісін ішлей. Нешек шулай? Бұл бит мұнафиқлық. Бұл бит мұнафиқлық. Сен намаз оқисыңдыр бит. Сен бит ораза тұтасыңдыр. Ла имана лиман ла аманата. Ла иманы юк дей, әманаты болмағанның дей. Шуңа күрә җәмәгать, Алла сакласын, әманат, ышанычлылык һәм әманатсызлык ул мунафиклыкның бер сыйфаты булып тора. Ибн Аби Мулайка әйткән, табигыйн үз гомеремдә 30лап сахабаны күрдем дигән. Бөтенесе мунафиклыктан куркып яшады ди. Берсе дә минем иманым Җабраилнеке кебек дип әйтмәде. Берсе дә иманым Микаилнеке дип әйтмәде. Һәрберсе курыкты менә шушы әйберләрдән, шушы сыйфатлардан. Шуңа күрә мунафиклыкка иң якын кеше кем диде? Кем мунафиклыктан иң курыкмаган кеше диде. Менә арабызда без белми, Аллаһ белә һәрберебезне. Мин үзем дә сезнең арагызда бүген хәзер вакытлыча гына монда чыгардылар мине. Без бөтенебез бергә, бөтенебездә бер авырулар. Бөтенебезнең юл бер, иншалла, Аллаһның рәхмәтенә барырга тырышабыз. Шуңа күрә җәмәгать арабыздан кайсыбыз мунафиклыктан иң әзе курка? Менә шунда иң күп мунафиклык. Шуңа күрә сахабалар Аллаһка иң якын булган буын, алар курыктылар. Шуңа күрә Хузайфа белгәч пәйгамбәрбез әйткәч аңа мунафикларның исемнәрен кем килде? Гомәр килде. Һәм әйтте, мин дә шулар арасындамы диде. Шуңа күрә Алла сакласын безне мунафиклыктан. Алла сакласын безне мунафикларның сыйфатларыннан. Раббым ислам өммәтенә ихласлык бирсә иде. Раббым ислам өммәтенә тугрылык бирсә иде. Һәм шушы эшләребездә яткан шушы авыруларның, мунафиклык авыруларын Раббым Аллаһ безгә шифа бирсә иде. Һәм Аллаһка тугры, хәерле мөэминнәр булып яшәп, Аллаһ хузурына мөэминнәр булып кайтырга насыйп итсә иде. Астагфируллах, астагфируллах. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Дорогие братья, напоминаю себе и вам, что, альхамдулилля, по воле Аллаха настали священные дни, первые дни месяца Зуль-Хиджа. Вот мы с вами находимся накануне великого праздника Айдуль-Адха, Курбан-Байрам. Иншаллах, праздник будет 11 числа, и надеемся, что вот рождение нового месяца видели, поэтому весь мир будет праздновать в один день, иншаллах, поэтому 11 числа будет у нас праздник. И первые вот эти 10 дней, альхамдулилля, они являются великими днями, когда постились, когда наши праведные предшественники постились, альхамдулилля, приближались к Аллаху. И вот самый важный день поста, который мы не должны пропускать. Мы не должны пропускать, дорогие братья, это 9-й день Дуль-Хиджа, это 10 августа, это Яумуль-Арафа, когда все паломники, миллионы людей соберутся вот в этой долине, целый день будут восхвалять Аллаха, просить у Него. И те, кто не находится на этой долине, то есть которые остались у себя дома, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, призвал всех поститься. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, этот хадис мы находим в сборниках имама Муслима, пост Яумуль-Арафа, в день Арафа, способствует, является причиной прощения грехов за 2 года, за прошедший и за будущий год. Поэтому нельзя пропускать. Вот, запланируйте, не надо никакие маджлисы. Да, если даже я имамам всегда говорил, если у него в этот день никах или еще что-то, делайте в другой день, потому что это подарок Аллаха. И иншаллах мы в этой мечети будем проводить ифтар, Аллах берса, вот в этом шатре. Поэтому если есть желающие
поучаствовать сначала в организации, потом уже в самом ифтаре. Не стесняйтесь, подходите. Иншаллах, на несколько сотен людей мы будем проводить ифтар, будем возвеличивать тот день, который возвеличил Аллах. Это день Арафа. Это день Арафа. И пусть Аллах даст нам возможность совершать благие дела и простит нам наши прегрешения. Инна Аллаха ва маляикатаху юсаллюна аля наби.